интервьюларны карарга яратмыйм. Грешок дип әйтик бар инде миндә. Шуңа халык алдында гафу үтенәм. Бу нарцисслык түгел, матур күренергә тырышырга тиеш. Тәпиләре минем кәкре, мәйтәм без алай калдырмыйбыз. Чыннан да бездә баш вилдан, ул шундый джентльмен. Унышар меңгә бер косметика алмыйм мин мәңге дә. Бердә проблема түгел инде. Сәлам дуслар, минем исемем Айгөл Бурханова һәм сез килдек ите шоуның яңа чыгарылышын карыйсыз. Бездә бүген кунакта иң мөлаем хатын-кыз. Үзенең әти-әнисенә горурлык булган кыз. Һәм инде сандугач тавышлы җырчы Гөлназ Асаева. Сәлам Гөлназ. Сәлам. Гөлназ Асаева. Татар һәм башкорт эстрадасының иң матур җырчысы. Сәхнәгә дә кроссовки киеп чыгар иде. Вилли белән кыз бала үстерәләр. Блогер. Игезәкләр йолдызлыгында туган. Ничек хәлләрең, ничек синең иртән үтте, көнең ничек үтә? Аллага шөкер, бүген инде бигрәк тә канатланып шулай уяндым. Хәтта инде йоклап та калганмын. Төнлә генә кайткач, инде Мәскәүдән бик ашкынып, зарыгып, куанып килеп җиттем сезгә. Без дә сине бик шат күрергә. Күптән сине көттек, күптән сине инде чакырдык. Аллага шөкер, син килеп җиттең безгә. Нинди планнар, нинди проектлар бар хәзер, инде яңалыклар? Планнар, проектлар, алар инде көн сайын артып тора, дисәк тә ялгыш булмас. Көне-төне яңа сезонга әзерләнәбез, концертларга әзерләнәбез, яңа җырлар, яңа репертуар. Һәр артистның теге кайнаган әйберләрендә мин дә кайным дип әйтәсем килә. Менә бит, бик рәхәт. Аллага шөкер дип яшик. Яңа җырлар булачакмы? Әле тур дип тә сөйләшеп алган идек. Съемкалар башында шул турда монда да сөйләп җибәрәле безгә. Безнең инде концертлар минем инде тавыш бетү сәбәпле әзрәк тыелып торды яңа елга хәтлек. Без инде февраль айларында ала бирсә үзебезнең концертларыбызны дәвам итәчәкбез. Башкортстан якларында, аннан инде әкренләп кенә Татарстан якларына да керергә ниятебез бар. Һәм инде яңа җырлар ул инде көн сайын эшләнеп тора. Көн сайын ниндидер булса безнең яраткан композиторларыбыз җырларын җибәреп торалар, алып торабыз. Менә шулай кайнап яшибез. Аллага шөкер, шулай булсын. Киләчәктә дә без синең белән миңа калса уенга күчә алабыз. Мин сиңа кагыйдәләрен сөйләп китәм. Мин әзерләгән сораулар барысы да синең турында. Әгәр дә син сорауга дөрес җавап бирәсең икән, без киләсе сорауга күчәбез. Әгәр дә син ялгышасың икән, сиңа җәза үтәргә кирәк була. Дөреслекә әйтергә яки гамәл кылырга. Синең ике подсказкаң бар. Беренчесе, достыңа яки якын кешеңә шалтыратып, 1 минут эчендә дөрес җавапны белергә. Икенчесе, миңа матур итеп күз кыссаң, мин ике дөрес булмаган җавапны әйтәм. Сораулар синең турында. Җавапларны син беләсеңдер инде. Без уенга күчкәнче мин синнән бер сорау сорап алыйм. Вилдан бит безнең беренче кунагыбыз булды. Ул кайтып нәрсәләр сөйләде икән? Инде уй, хисләр белән синең белән бүлеште икән. Нәрсәләр сөйләде? Беренче сөйләгәнең инде син минем кроссовкаларым ничә булган әйттеңме ул дип. Әйттем, без инде чыннан да сез миңа әйтмәскә кушкач, мин инде аны тыеп тордым, әйтмәдем. Шуңа күрә иң беренче сорау шул булды. Аннан инде бик күңелле, бик рәхәт, теге ниндидер булса хатирәләргә кайтып килдем дип, шулай үзенең уй фикерләре белән бүлеште минем белән. Менә шундый тапшыру без әлемле кроссовкаларга килгәндә Гөлназның кроссовкасы Вилданныкына охшаган икән дип күрдек. Сезнең бу гаилә образыдыр инде, әйме? Без яратабыз инде кроссовкаларын яратабыз. Мин инде хатын-кыз буларак кроссовкада бик йөрергә тырышмыйм, әмма ләкин барыбер менә җайлы бит. Кидең киттең, шуңа күрә менә шундый грешок дип әйтик бар инде миндә. Ярый, бик әйбәт. Мин дә кроссовкалар матур туфли киеп утыргансың, ә мин менә кроссовкада утырам. Алай да, ул да бик матур, менә ялтырап тора. Күчәбез уенга, беренче сорау. Синең ВКонтакте социаль шелтәрендә рәсми төркемең бар. Әйе. Әлеге социаль шелтәрдәге рәсми төркемең нинди датада барлыкка килгән? Синең җавап вариантларың. Барысы да 12нче ел, барысы да сентябрь айы, 3нче сентябрь, 4нче сентябрь, 5нче яки 6нче сентябрь микән бу? Әстәгъфирулла. Син әлеге рәсми төркемеңне башлап җибәрүдә, ачуда үзең катнаштыңмы? Әле бу үзем катнашмадым. Бер Лиана исемле кыз бар иде. Минем ике рәсми төркемем бар. Берсендә
подписчиклар кешеләр күбрәк, икенчесендә шунысы шунысы дип саныйм. Ага, все тогда. Аны инде Лиана Асланова дигән кыз ачты, ул Казанда яши. Так, 12нче ел инде, име? Әйе, 9 әле сентябрьдә. Сентябрьдә. Әйе, дата икән. Даже 2 ятып бер төшемәдә кергән бер түгел. Кайчан булган микән бу хәл? Әйдәгез, мин хәзер набум гына әйтәм, белмим мин җавапны. Әйдәгез 6-сы булсын. 6-сы булсын дип уйлыйсың. Шулай соң дип уйлыйсыңмы? Шулай дип уйлыйм. Ну, сине ярар. Без бер җавап алдык, дуслар, һәм бер җавап. 6-сы. Чынлап 6-сы булган. Чынлап 6-сы. Менә бит, ничә себе. Син менә интуицияң белән әйбәт җавап бирдең инде монда. Мантыкны. Мин йөрәгемне тыңлыйм. Күбезенчә. Шулай. Безгә Вилдан да шулай әйтте. Мин менә йөрәгемне тыңладым да шулай китәргә булдым дип плейбулдан дип әйттем. Ну, алайда ул йөрәген тыңлый. Дуслар, без дөрес җавап алдык. Хәзер дөреслекте әйтмибез, гамәлдә кылмыйбыз инде димәк. Келесі сұрауға көшәбіз. Гүлдә шатлана инде. 10 ел элек YouTube'та чыккан Тәүге мәхәббәт җыры видео язмасында, хәтерлисең микән әлеге клипны түгел, видео язманы инде. Биючеләр нинди төстәге кием кигәннәр иде? Зәңгәр. Әллә инде. Шулай дип хәтерлисеңме? Шулай дип хәтерлим, нишләптер? Анда ничә кыз бар? Зәңгәр һәм кызыл шундыйрак ахыры. Ләкин монда зәңгәр дип алыйк. Ах сине, бик кызык тапшыру булачак бу дуслар. Хәзер Гөлназ безгә килә дә, бүтән сорауларыбызга дөрес җавап бирәчәк. Шулаймы, зәңгәрме? Дөрес җавап дуслар. Ура! Зәңгәр. Сез Вилдан белән купма каршы дип әйтим, ул дөрес җавап әйтә алмады. Сез барысы дөрес җавап әйтәсең хәзер. Менә бит. Ярый, син әзерләнеп килдеңме әллә? Юк, бу нарцисслык түгел, бу ни түгел. Мин үземнең хаталарымны карар өчен, менә бәләкәйдән алган язмаларны карарга тырышам. Нәрсәләр, ничек үскәнмен, ничек киресенчә кайсы җирләрне кабатлап карап, яңадан үз өстемдә эшлим. Шуңа күрә, менә үземә килгәндә 80-90% беләм дип әйтәм. Ләкин алга таба карарбыз. Әле алдан кычкырмыйм әле. Алдан мактанып утырмыйм. Менә мин үземнән генә чыгып әйтәм, син әйтәсең, күп карыйм дип әйме видеоларны, үземне карыйм, үземне тикшерәм дип инде. Үзеңдән инде тискәре яклар күрәсең һәм. Ой, бик күп тискәре яклар күрәм. Менә мәсәлән, теге елдагы интервьюларны алсак, гомумән интервьюларны мен карарга яратмыйм. Чөнки минем инде фикерләрем көндә дип әйтсәк тә үзгәреп тора. Бүген мен шулай уйласам, иртәгә мен бөтенләй икенче төрле уйларга мөмкин. Чөнки минем мөселманнарда ярамый инде әлбәттә, знак зодиаклар. Мен үзем игезәтләр булгач, минем гел төрләнеп тора. Шуңа күрә интервьюларны караганда, нишләп шулай дип әйткән икән. Инде сәхнәгә килгәндә мин карыйм үземнең теге ошибкаларны исправлять итәргә. Үзеңнең менә кыяфәтең, үзеңнең күренешең турында нәрсәдер? Ой, анда да менә бигрәк тә инде бәбидән соң симергәнмен, бу якта дөресрәк басмаганмын. Ләкин менә сәхнәгә чыккач, мин аннан инде теге видео язмада караганда гына беләм. Сәхнәгә чыккач, мин бер кайчан да ничегрәк матур күреним микән? Кайда гына матур? Тулысынча артист кеше миңа калса ничек матур күренергә тырышырга тиеш түгел. Ул гомумән җырда булырга тиеш, ул ниндидер булса фикер җиткерергә тиеш тамашачыга. Инде аннан видеода караганда, мен әйтәм, миясең шушында матуррак басмаганмын. Тәпиләре минем кәкре, теге үзем балетта укысам да барып тәпиләре шул минем әзрәк дугообразный. Мен әйтәм, матуррак басам. Инде матуррак басам, мин җырлый алмыйм. Минем шундый бер удобный нем бар, теге позиция шайтырып басам да мин. Шуңа күрә мин озын күлмәкләр киергә тырышам гел. Вот шулайрак. Аңлашылды. Менә син әйтәсең, үземнең тискәре яклары минем күп дисең. Ләкин син бик мөләем, бик матур хатын кыз. Ничек син алай әйтә аласың? Мин аңламыйм. Шулай да. Синең бит әле негатив комментарийларың да бар. Аларга ничек карыйсың? Язалар бит менә. Язалар, аларга иң башта бала чактарак дип әйтим инде безнең социаль челтәрләр бит инде ничә еллар уже 15-14 яшьләрдә булса, мин инде бик кайгырып теге ничек шулай дип әйтәләр икән, мин бит андый түгел дип нитәдем. Хәзер инде барыбер яшь бара, ничектер әкренеп кенә акыл да керә башлаган сымак инде.
яхшы карыйм. Аларга бары тик рәхмәтлемен. Бу матур сүз әйтер өчен генә әйтелгән сүз түгел. Чып-чынмы ант итеп әйтәм. Рәхмәтлемен. Биреп кенә кызыксына барсыннар, карасыннар, нәрсә телиләр шуны язсыннар. Мин инде хәзер аңа бары тик яхшылык итеп кенә карыйм. Менә рәхмәт безгә әйткәндә, ул үзенең комментарийларын, тискәре комментарийларны мин бозып атам дип. Әсин? Бозасың микән? Так. Бозганым инде күптәннән бозган юк инде. Димәк, син аларга инде хәзер булсын. Тыныч карыйсың. Әйме. Ярый, әле бит комментарийларда бик әйбәт. Ничек алар күбрәк, шуның кадәр син популярлык димәк. Булсыннар, языгыз, рәхәтләп языгыз. Ва синең белән шундый нотада киләсе сорауга күчәбез. Әлеге исемлектәге кайсы мәкалә баш исем синең турында түгел? Гөлназ Асаева һәм Вилли аерылганнар. Гөлназ Асаева белән Элвин Грей яна кавышкан. Гөлназ Асаева үз теләге белән пычак астында тикерергә җыена. Син Асаева түгел, Араева чөнки гел акырасың. Кайсы синеке түгел икән? Так. Гөлназ Асаева белән Элвин Грей дөрес түгел бит. Әйе, дөрес түгел. Янәдән кавышкан. Бәлки ул сезнең элекке вакыттадыр, 5-6 еллар элеккегедер. Ну, Араева дигәнне ишеткән юк, конечно, мин. Икенчерәк ишеткән бар. Аны әйтеп тормыйбыз инде. Ул кешеләр уже юклар. Бу әйткән кешеләр. Араева, наверное, туктагыз. Элвин Грей белән янәдән кавышкан. Ну, без янәдән кавыштык дигән әйбер мәңге булмады ул. Бергә теге аралашып йөргәндә дә. Шушы булсын икесе. Элвин Грей белән. Икенчесен сөйләбез. Араева дип берәр килделек кеше әйткәндер инде аны. Андыйлар күп бит инде. Күп инде, ләкин безнең шоу килде-китте шоу түгел. Исемеңә шуны. Димәк, бу синең белән сөйләбез өченче сорауга җавапны икенчесе дип. Гөлназ, менә әзрәк кенә мине тыңлаган булсаң, син дөреслеклек яки гамәл кылыр идең. Ләкин инде менә хәзер кылмыйбыз. Син дөрес җавап сөйләдең. Ура! Араева дип дигәннән дип сорап куйым инде. Дөресен дә күп кычкырасыңмы? Синең менә хылкың нинди? Хылкым төрлечә. Бәби тапканчы мин инде шундый бик үземне усал итеп теге кеше алдында күрсәтә идем. Миңа якын килмәсеннәр, миннән куркып торсыннар. Ул шундый теге юношеский максимализм дигән әйбер бар бит әле. Менә шуннан калган әйбердер инде ул, чыннан да. Хәзер инде мин үземне әллә нинди Араева дип әйтәм. Акыры берүмендә хәзер фәтвасын күрмим. Элек әлбәттә булды. Теге бала чактарак, чөнки халкым әлеге халкыма килгәндә нәрсә дип әйтәм, төрле вакытлар буладыр инде. Без бөтенебез дә кешеләр, әмма ләкин акырып, теге дуракланып йөргән вакытны инде мин уже хәтерләмим. Хәтерләмисең инде. Гаиләдә менә сезнең ничек? Нәрсәсе иң кызык, бөтенесе уйлыйлар бит инде, ой, Вилданны жалко, шундый мигерга килә беләкте, Гөлназ шундый усал. Дөресен беләсезме, барыбер безнең һәрбер нинди генә теге сорауны реша итәбез икән, бүтән әйбердә гел Вилдан башы безнең. Бу опять-таки мин үземне теге шундый яхшы итеп күрсәтүдән түгел, чыннан да бездә баш Вилдан. Чөнки ул беренчедән миннән башлырак, ул миннән уңганрак, ул миннән тырышрак һәм ничек дип әйтергә. Мин барыбер Вилданда зур авторитет күрәм. Һәм ул сәхнәдә бәлки мин өстенрәк булсам да, шулай дип тултыйлса да, тормышта мин гомумән менә замужым диләр бит әле. Мин аның белән һичсез бәхетлемен, чөнки мин инде теге андый хатын-кызлар рәтенә кермим. Мин бөтен әйберне үзем, мин үзем акча эшлим, үзем бөтен әйберне эшлим, баланы үстерәм. Юк, бездә бөтен әйберне Вилдан хәл итә. Мин инде аның белән бәхетлемен. Ә инде сәхнәгә килгәндә без аның белән бергә эшли генә алмадык. Чөнки аның үз направлениесе минем үз стиле. Мин аның стилен аңламыйм, ул минем стилне аңлый. Әле ул да әйткән иде, бергә язабыз без җырларны, булышабыз дип. Әмма ләкин менә шулайрак. Ярый. Без әлеге җавап белән бик канәгать инде күчәбез киләсе сорауга, дуслар. Менә монысына җавап бирә алырсың микән, юк микән? Карыйбыз инде. Оныта алмыйм, клибы ничә минут бара? 3 минут 50 секунд, 3 минут 55 секунд, 4 минут түгел, 4 минут 05 секунд.
Нәрсе санайсың? Так. Уйларыңды әйтеп сөйлә. Так, ничә куплет әле? 3 куплет. 3 куплет. Булсын 3:50. 5:50 булсын. Түгел. 3:55 булсын. Юк, 3:50 булсын. Менә беләсезме, игезәкләрне уйныйм инде. 3:55 булсын. Юк, 3:50 булсын. Менә калса сиңа икенче игезәгеңә әзрәк үтәргә кирәк. Күз салырга кирәк. Колак салырга күз салырга. Юк, 3:50 булсын. 3:50 дип алабыз. 3:55 дип алыйк. 3:55 дип алабыз һәм дөрес җавап дуслар. 3:50. Аллага шөкер, син дөрес җавап бирмәдең. Шәһәте свершил. Ага, Синең икенче игезәгең җиңде. Без хәзер дөреслеккә гамәлгә күчәбез. Нәрсә сөйлибез? Дөреслекме яки гамәлме? Нәрсә сөйлисең килә? Дөреслек булсын. Дөреслек булсын. Вилдан белән бер-берегезне гаиләдә нинди матур сүзләр белән эндәшәсез бер-берегезгә? Җаным, матурым дип әйтәсез. Беләсезме, ул әйбер. Менә мине бәлки хәзер атарлар, йомыркалар җибәрерләр. Без сине каплап калабыз. Кеше алдында без яратмыйбыз менә шул. Матурым, җаным, мин уялам дишләптер шушы әйбердән. Белмим нәрсә белән бәйледер ул. Менә кичә дә карап торам, шундый матур сыклангыч парлар безнең эстрадабызда. Матурым, җаным дип сөйләшәләр. Белмим инде, минем менә андай әйбер юк миндә. Әйе, без кеше алдында Гөлназ Вилдан. Ярый. Өйдә. Вилдан инде безнең дигән. Зая дигән була. Зая. Рушалаштырып. Мин Вилюс димен, Вилем димен, Вилданым димен. Матурым дигәнем булмады. Нишләптер ул безнең гаиләдә ятмыйлар, матурым дип әйтмибез нишләптер. Сез булай да матур, шуңа күрә әйтеп торасыз, әйме? Вилюс димен, белмим каян чыгып чыккандыр ул Вилюс дигән әйбер. Вилюс, Вилем, Вилданым, Вилдан инде Зая ди. Зая ди. Аңлашылды. Димәк бездә бар Зая һәм Вилюс. Шундый хәлләр. Монда сезнең ике фотографияга чыгачак. Без дөреслекне алдык, дуслар, һәм күчәбез киләсе сорауга. Визит дип аталган кыска метрлы фильм төшкән иде. Хәтерлисеңме? Хәтерлим. Бик элек булды инде бу хәлләр. 5 ел микән, 6 ел микән? Шул тирәләрдә. 10 ел үткән. 10 елда бардыр, әйе. Алия ролен уйныйсың син анда. Кем ролен? Алия. Исемең синең. Әлеге фильмда син ничә образда чыгасың? 3, 4, 5 яки 6. Так, хәзер искә төшерәм. Беренчесе голубой плащ белән чыктым мин. Икенчесе ни белән чыктым? Шалвар һәм блузка. 3 образ. 3 образ беләсең. Һәм бер җавап. 4 образ булган да? 4 образ булды, әйе. Синең анда беренче кадрда, менә башында гына без әлеге фотоларны куярбыз экранга, чыгарырбыз. Синең беренче образың күлмәк иде. Менә беренче. Күлмәктә иң беренче кадр бу. Все, әйе, беренче. Аннарысы монысы. Блузка белән син әйттең. Аннарысы монысы костюм белән чыгасың. Әйе, костюм. Һәм инде плащ. Все, аңладым. Все, ладно. Ярар. Димәк без сиңа доказательстволар күрсәттек инде, сораулар калмады, шуңа күрә дөреслеккә яки гамәлгә күчәбез дуслар. Нәрсә сөйлибез? Гамәл булсын. Гамәл булсын, дуслар. Гамәлне сөйләдек. Һәм мин сиңа гамәлгә бирем әйтәм. Син безгә сумка белән килмәдең. Әйеме? Синең косметичкаң бар. Әлеге косметичкаңда нәрсәләр бар икән күрсәтергә. Һәм сөйләргә нинди продукциялар яратасың, кайсыларын яратмыйсың, ни өчен яратмыйсың? Алып килимме? Әйе, анпакет. Ләйсән алып килеш. Ләйсән инде алып килде. Уф, Аллам. Безгә әзрәк синең серләреңне ачып җибәр әле, бәлки безнең кызларга да бик файдалы булыр. Беренчедән, мин инде антибиотиклар эчкәч, минем инде әзрәк проблемалар булгач, ни белән
бұрын білән. Менің пырышлар шыға башлады. Менің пырышлар ол бала шақта ғана бар еді. Мәңгі болмаған пырышлар қазір бүтін битке толды. Шоңа мен енді мына бұл 2 крем білән қолланам. Көрсетмегіз әлі шоларны бекерек пішіранғандар карандаш білән. Сен үтмесең де бұла Көрсетмеске болар. Ая. Шуннан мына бұл 2 крем бар. Шуннан мына бұл духим бар менің. Демек духи сенің білән өзің білән гүлдер. Әйе, шундай қатыл, шундай теге. Мен де есініп қойын әлі. Бәлки білесіңдер. Шундай қаты, ауыр. Сен кірдің, ол духи білән, ол ислер білән биктемлі, қаты түгіл, бикем шаққына, бик мотырғына. Рахмет. Дальше нәрселерім бар енді. Менің бүтінісін көрсетемін де, бит. Пудра, менің бик яратқан пудрам, тоналкам, шуннан қошы, бұл енді біз елда үйрегеш Динәнің нелерін кесерге. Динәшін қойшы. Мұның білән мен ғұмымен қолланмайым. Бұл біздің туш. Оның білән де сыңғарада қолланған үкшінке өстірілген. Нәрсе, люкстан ма, люкс брендлар ма, әлі люкс бұлмаған? Или масс-маркет ма? Бүтін жерде, бүтін айбірден де бар. Люксларын көптен алған еғойден дешептір. Қазір Рәсейді бік болмағаш өзлеп тәрісі келмей. Олар ұнтылдылар, бүтін айбірлер білән пользуюсь. Менің андай нейім yok теге люкс брендлар ғана болсын, бұлай ғана болсын. Мен андай кіші түгіл, қойсы ұшық, қойсы нормал бәйеге, шүнкі ұнышар мінге бір косметика олмын мен мәңгіде. Мәселен, анда менің дұрыс қызларым бол, косметика, тоналкалары, ұнышар 15 мінге мәңгі олмын, мәңгі. Бәрі-бір шулық бет енді ол. Енді өтерем дейселер де олмын мен оларыны. Шул, мұнда әлі нәрселер жоқ, шуңа артық көрсетіп. Ғылмен сұрағанда, әлі косметичка өзі деп етімінде, бүтін толы әйбірлері білен, неше сомға шыға екен? Толы әйбірлері білен, әлі неше сом болған мекен ол? Менің кебеттен не приложение бар, бәлкі онын қарап әйті алырмын. Онда бір шалзалап тенді пакеткалар. Білмейм, бір шол бүтін үсі бірге бір 12, 13, 14, 15 мың болғандар енді. Шулай ғына? Духи білен бірге ме? Духи, ана көресің бет мұндай распифтағын ал. Мен духиларыны да нелерін алмын. Кішкенелерінің не оласың? Кішкенелерін. Шынки мен тез ауырым алардан. Шуңа көре, ондай қайбатлай бір олының фәтуәсі жоқтыр деп саным. Аңлашылды, достар. Аңладық. Қызлар, сізге де лайфхак Гүлназ Асаевадан. Әгер де духилардан көп тез орысыз екен, демек, кішкене гіне флакончиклар олығыз. Шындай ноты да біз күшебіз сенің білен келесі сұрауға. Әсин тапшыру турында сөйлешіп кеттік. Көптен түгел генә әсин тапшыру синең белән чыкты, әйме? Әлеге тапшыруның 18 минут 39 секундында син нәрсә дип әйттең? Булар барысы да синең сүзләрең. Алла. Әбри Хабриев белән әсин тапшыруы. Бу. Ул гомумән строитель юк точно. Бизнес-вумен булыр инде ул бәлки. Бәлки көнләшкәндер. Вряд ли. 14 февраль аның шәшәк. Әйе. 14 февраль аның шәшәк, 8 март һәм туган көн. Өченчесе булсын. Өченчесе дип сөйлибез. Бизнес-вумен булыр инде бул дип. Сиңа әлеге фактны кызың турында әйттең. Әйе. Дуслар, без җавап алдык һәм дөрес җавап. Әлеге мен строитель кім турында әйткәнмен икән? Гөлдан турында? Гөлдан турында. Ул уже шунда инде башлаган что ли? Но син аны яшьлектән ул строитель бит дип әйттең. Әйе. Ул сидан монда җилбәзәк дип әйтмәгез дип. Все. Менә шулай, әйе. Демәк, дөреслеклек яки гамәл. Дөреслеклек булсын. Дөреслекне сөйләдек. Сиңа күбрәк керемне нәрсә китерә? Синең бизнесыңмы? Яки эстрадамы? Минем ике генә керем юк бит әле. Өченчесе дә бар әле. Өченчесе бар әле аны. Ансы нинди? Реклама. Ансы реклама. Реклама. Анда яшерен батырын түгел, әйбәт акчалар. Шуңа күрә мин беләсезме, җырлау ул минем өчен акча эшләү түгел. Җырлау ул гомумән бар җырчылар акча эшләр өчен җырлыйлар.
Мин акча эшләре өчен икенче инструментларымны кулланам. Җыр ул минем өчен ниндидер ул бөтенләй икенче төрле дөнья, ләззәт, ул инде акча эшем дип эшләсәң килеп чыкмый ул. Акча эшләргә төрле вариантлар бар. Шуңа күрә әйдәгез сәхнәне нитик. Сәхнә безнең күңел өчен дип калдырабыз. Әйе. Акча эшләре өчен түгел, күбрәк акча китерә, наверное. Нәрсә икән? Бизнесым дип әйтик. Бизнесым дип әйтик. Ярый, менә шул акча турында сөйләшеп киткәч инде хәзер гаиләгә дә, гаилә темасына да кирик, әзрәк кенә. Кем гаиләдә күбрәк акча эшли? Синме әллә Вилдан? Төрлечә. Кайсыдыр айда Вилдан күбрәк эшли, кайсыдыр айда мин. Безнең гомумән андый ни юк, беләсезме? Чөнки гаиләдә бер кеше генә эшләсә авыр ул. Бик авыр. Бер-береңне нитеп торсаң, теге әйдә бер-бергә эшлик, әйе, булышып торсаң, кайсыдыр вакытта әзрәк теге нитеп тәриф җибәрсәң, безнең гаиләдә шулай. Мине инде әтиләрем дә, әни дә Вилданга гына теге өйдә эшлән, ни алай диген, таянып ятырга ярамый. Андай бер минем электән бар инде. Шуңа күрә без инде Вилданның авыр чаклары булганда, мин үземнең дилбегән үземе алам, инде минем авыр чакларда Вилдан. Без гел шулай бергә шундый команда кебек яшибез дип әйтсәм дә ялгышмас. Сезнең гаиләгездә керемегез бердәнме? Әллә минеке аерым, синеке аерым дигән? Юк, бердән. Бердән. Әйе. Әгәр дә берәр мәсәлән сиңа нәрсәдер алырга кирәк булса. Ну, мәсәлән, әйтеп аласыңмы дип сорау инде. Юк, әйтеп, алай, ниндидер, мондай мелочь булса әйтеп алмыйм инде. Инде, мәсәлән, машина аласы килә минем. Мен Вилданга әйтмишем, менә машина алам. Әзрәк шул хәлендә планнар бармы әллә? Әйе, шул чөнки Вилдан әле зур машина алды. Мин аны йөритә алмыйм. Ул шундый минивэн. Элек безнең седан иде, рәхәт иданнарда йөри. Бу минивэн булгач, мин аны йөритә алмыйм. Миңа бик уңайсыз таксиларда йөрергә. Бүген инде тоже теге таксида килермен дип уйлаган идем. Вилдан китереп китте инде, һәм килеп алам. Менә бит. Менә шулай кирәк. Егетләр, сез дә Вилданнан үрнәк алыгыз. Саубуллашу җырының проигрышы ничә секунд яңгырый? 8, 10, 12, 14. Әгәр җырлый да аласың, әгәр дә сиңа булыша икән? Кайсы проигрышы именно? Башындагысы. Башындагысы так. Миғазыларлар аша өте, Аллай янар жақ болып өміргіде. 8. Демек 8 деп ойлайбыз, һәм достлар жауапны алдық. Бір жауап. 10 секунд бара. 2 секундқа ғана ялғыштың. Эх, малай. Дөрөслек булсын. Дөрөслек булсын. Вилданга мин бер сорау биргән идем. Һәм ул сорауга жауап бирмәде. Ул җавап бирмәде, һәм әлеге сорауга җавапны Гөлназ бирә диде. Шуңа күрә без әлеге сорауны синнән сорамый кала алмыйбыз. Шуңа күрә сиңа сорау. Бер ара сезнең бит инде Вилдан белән проблемаларыгыз булды. Әлеге проблемаларны социаль челтәргеләргә кую ул хайп булдымы, әллә үз арагызда дөрестән дә проблемалар булдымы? Аны проблема итү әлеге менә күзлек белән карасаң, бердә проблема түгел инде ул. Мин ул вакытта теге бәби тапкан гына бит инде ничектер шундый пострадавай депрессия менен инде социаль челтәрдә дә сөйләгән бар. Һәм беләсезме, нәрсә өчен бөтен сыр бар безнең. Хәзер афишалар эшләтәбез. Без инде афишада дизайнерлар белән һәм күрәм Вилдан зуррак афишада, һәм Вилли зуррак, ә мин артта кайдадыр. Менә сиңәме? Әйе. Шуннан бер карадым, мәйтәм, без шулай калдырабыз моны. Әйе ди, мәйтәм, без алай калдырмыйбыз. Мин алай уйламыйм. Вилдан. Чөнки бу дөрес түгел. Мәйтәм, нишләп инде Вилдан зур хәреф белән язылырга? Вилли бөтен җирдә. Ә мин теге синең бэк вокалистың булып торырга тиеш. Юк инде.
мында олай гына жеңіл итеп булмас мектен буны. Дөрес уйлыйсың. Әйе, чөнки барыбер дә үзеңнең хакыңны белергә тиеш хатын-кыз. Бөтенләй ирнең астына бирелеп, әйе, ничек әйтәсең, шулай диргә тиеш түгел. Һәм инде әлбәттә үземнең позициямны мин отстоялым. Әлбәттә инде Вилданга ул бик ошамады. Чөнки Вилданда инде зур хәрефләр белән язылырга тиеш дип уйлады үзен. Нинди хәрефләр белән яздыгызсың инде? Анда Икегез дә кечкенә хәрефләр белән булдымы иленчек? Безнең минеке, по-моему, зуррак булды. Әз генә. Менә кызлар. Әй, шуңа мин инде нәрсә уйладым, үземнең уй фикерләремне хәзер әйтәм, барыбер дә сәхнәдә ир кеше хатын-кызга юл куярга тиештер дип саныйм. Әйе. Чөнки ул ирне дә матур итеп күрсәтәчәк һәм хатынга да яхшы булачак. Чөнки безнең менә эстрадага күз салсак, бик күп шундый парлар. Без инде андый парлар белән сокланабыз. Ир кеше үзенең хатынын шулай чыгара. Һәм ул ир кеше дә шундый зур дәрәҗәдә кала. Гүзәл апаны, мәсәлән, Илдар абый белән. Без ул гаилә белән чыннан да сокланабыз, чөнки Илдар абый нинди шундый көчле ир-ат, чыннан да ул шундый джентльмен. Без аларны сәхнә артында да күзәтәбез бит инде. Алында ничек дип әйтим, Илдар абый гел менә Гүзәл апаны шулай курчалап кына йөри. Ул шундый матур күренеш, чыннан да, чөнки Илдар абыйның тавышы искитмәле, шулай ук Гүзәл апаның тавышы искитмәле. Но Илдар абый менә шулай үзенең хатынын матур итеп чыгарып, үзе дә шундый зур дәрәҗәдә торып калды. И менә Гүзәл апаны да шулай чыгарды. Матур күренеш, чыннан да. Шулай ук Алмаз Мирзаянов белән Зөлфирә Әймәт тоже шулай шундый матур күренеш. Һәм миңа калса, бу дөрес. Бу минем үземнең шәхсән фикерем. Миңа да шулай тоела. Афиша аркасында сезнең шундый мөнәсәбәтләрегез бозылды һәм әйтәләр иде әле аерылашабыз дип. Ну без ничә бер-ике, наверное, әйе, без инде ике фатирда тордык дип әйтем. Вилдан 7нче катта, мин 23нче катта. Тукта, шул афиша аркасында шул ике квартирада тордыгыз. Менә сиңа ярый. Шундыйрак әзрәк җилбәзәгрәк булганбыз инде ул вакытта. Мин үземне берничек тә акламыйм, бу әйбер дөрес түгел. Менә хәзер дә карап торам, бик күп пиар ясыйлар монардан. Матур күренеш түгел инде барыбер. Шуңа халык алдында гафу үтенәм. Давайте представим, что этого не было. Синең социаль челтәрләреңдә күп кенә син куясың шундый ике мәгънәле дип әйтсәк була видеолар. Мәсәлән, берсе аның шундый иде, инде күптәннән дә булгандыр. Берсе иде берәребезгә точно китәргә кирәк дип. Әлеге видео язманы кешеләр инде уйлагандыр, бәлки сезнең аерылышу турындадыр да дип. Берәр китәргә кирәк. Нәрсә турында булды икән ул? Администратор турында булган микән? Без үземнең команданы мин еш алыштырам. Бу инде нәрсәдә тора микән бу, нәрсәдән тора? Беренчедән, минем белән эшләүе авыр дип әйтмәс идем, сразу әйтеп куям. Мин акчасын да әйбәт түлим артистларга. Килегез миңа. Акчасын да яхшы теләргә тырышам, гел премиялар да биреп торырга тырышам. Бу инде команда турында әйтәм. Һәм администратор белән шушындый мөнәсәбәтләр булганын әйткәнмендер мин. Администраторларны мин еш алыштырам. Ансы факт. Ансы бына бер генә кеше белән ничә еллар эшләгән артистларны күрәм, сокланам, минем алай килеп чыкмый әлегә. Ләкин менә шул сезне күргәчнән мин дә шулай уйладым, синең язгычларың да шулай уйлагандыр инде. Бу шулай дип язып кую, кемдер китәргә кирәк тиеш дигән. Шулай дип әйткәнмен микәнни? Әйе. Түгел шулай дигән. Әйе, үзең уйлап шулай дип яздыңмы? Шулай булырга тиеш бу дип. Кешеләр шулай уйласın. Бәлки статистиканы күтәреп кирәк булгандыр. Бәлки ниндидер минем зур рекламный контракт булгандыр. Шушы язма до этого дип әйтим. Бәлки шулай булгандыр. Димәк, кулланасың шундый. Кирәк инде. Кичә Илмир белән дә сөйләшеп утырганы, Нагимов белән кирәк инде андай берләр. Нишләтәсең безнең халык шундай берне яраткач? Бер кая әйтеп булмаган. Тапшырубызның азагына килеп җиттек, ләкин әле без тапшыруны тамамламыйбыз, минем сиңа бүләгем бар.
Менә шундый матур бүләк. Сезнең инде хәзер гарнитур җыела башлады. 2 диван бар, 2 кәнәфи бар. Инде хәзер диван кирәк. Әйе. Шундый матур кәнәфиләр белән безнең тапшыруыбызны искә алуыгызны теләп калабыз. Вакыт табып безгә килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт үзегезгә шундый матур бүләкләрегез өчен, матур сорауларыгыз өчен, җылы әңгәмә өчен бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт бик зур. Әйе, без бер-беребезгә рәхмәт дип әйтеп бетердек тә инде. Сез дуслар, безнең Шаян ТВ YouTube каналыбызга язылыгыз, комментарийлар языгыз. Кайсы артистны көтеп каласыз икән? Без сезнең белән саубуллашабыз. Сезнең белән мин Айгөл Борһанова һәм Гөлназ Асаева булдык. Сау булыгыз.